башка килгән дигәндәй, минем башыма килгән нәрсә түгел инде бу әтинең башына килгән нәрсә. Мин армиядан кайттым да 15 елларда булды бу айымы. Армиядан кайттым да әти миннән сорау бирде инде. Улым ди, нишләргә телисең? Кая барасың? Ничек эшләргә уйсың дип инде шуны сорау бирде. Уйлап карыйк, бер нәрсә может авылда эшләп булмас микән диде бу миңа. Без давай уйларга инде нишләргә. Безнең ул вакытта техника да бар, трактор бар, приста бар, үзебезгә дә печән әзерли инде тилере. Уйладык та, шутлый башладык инде нишләргә. Сарык тутырганмы, сыер тутырганмы дип, кәҗә тутырганмы дип. Безнең монда завод авылында, поселогында получается, Марис поселогында бер фермер бар инде. Кәҗә белән шөгыльләнә. Шуның янына барып килдек, ул бик әйбәт дустыбыз инде безнең. Шуның белән сөйләшеп, үзебезчә инде расчетлар ясап, sütni koya koyurga, kajani işlettirge deyip, şunu rentabilniraq deyip taptık. Üzümüzge de şöylerak deyip sanadık indi bizani. Şundan soň indi akirnep, kajalar alıp, birinci uyda azrak kaja alıp, bir 40 kajadan başlap jiberdik indi işimizni. Hazır köpme bular? Hazırki günde bizning kajani biz bir 200 kajattabız indi. Plus minus deyip aytdygini bekiler, tekeler inanda. Şulayrak indi çıga indi. Şularını biz süt savabız indi. Köpme süt bire bine? Köpme süt bire nişik aldılar gayni sizne? Köpme deyip bire deyip kaja köp süt birmeyindi o. Anı internette yazalar indi, satılarda kişiler satalar indi. Mine deyip Zayinski kaja satam, 8 litre süt bire deyip de yazalar internette. Şınlap da baran deyik halimi. Aldılamim, miyim de kajalarım baran deyimi. 8 litre un birmez, bir savada 4 litre birge может. No, aşağıdan tıra. Temlaş atsan, vitamini bulsa, nesesi bulsa birge может, söz de yok. No, min şutlayım, alay deyip şutlamayım, min şutlayım, общий поголовьяны bulem de indi, общий litrga, minim kajalarim şağa где-то 1 litrda 800 gramga bir kaja süt birse, avul tiresindagi kaja bu. Bu kurtoy kaja түгел. Bu avul tiresindagi kaja deyip aytayım. Потому что biz başladık kajalar bilen şugullanırga avullardan jiyip kajalarını. Anda бар indi Zainski kaja деген, бүтән porodalar, Русская коза деген деген, Тагинбургскийлар да бар. Анда түрлі kajalar бар. Алар бит poroda юганларда. Шуңа күрә түрлечә бирә инде. Алар бит әле еленәләр, синаны савырга өйрәнергә тиеш, синаларны раздаивать должен дигәндәй. Шуңа күрә түрлі условиялар бар. Шуңа күрә мин әйтәм ич, шул бүтән поголовьяны алам да инде бүләм. И стараюсь инде каждый год шул самый әйбәт кәҗәне калдырырга тырышабыз. И тәкә инде главный тәкә, чтоб ел сайын уже Заинский кәҗәгә күчергә. Ул әйбәтрәк кәҗә дип саныйм инде, менә алар мөгезсезрәк. Желательно мөгезсез булса бик әйбәт инде. Алар бик сугышмыйлар, но мөгезләр дә була инде. Ул пар Заинский кәҗә. Да бу менә Тагинбургский порода әзрәгәне. Күзе икарасы теге агарак. Русская коза да булырга тиеш бу тирәдә каядыр. Ну булар почти Заинский дип әйтсәң дә була инде. Менә бәкиләр дә безнең бергә йөриләр инде быелга. Ну шулай дип эшли башладык. Аллаһка шөкер, менә эшләп барабыз. Эшебез эшләгән кешенең эше бара инде. Эшләмәсәң дә эш бармый инде. Элекке вариант. Birinci var ya. Alattege başka ince tiştim min, tişip yamasın. Üskü tereze koydum, başka şit, 2 tereze ve şit saldırılar. Zana saldırabız da bundan tiris çağırabız. Traktör, traktör tişip. Data 40'ya тұрғанда. Siyasi ya, как раз bir izden barasın indi, şapakla. Uçmuş şekilde, 40 sıydı. 80 suyu naşar, biz onda nasıl basaganda bir kata itti indi. Tırıştık. Мындай даган, буяга да перемешке койган экен. Тиякта мындай перемешке yok. Bu даже лишний yani. Tiyakta yok. Tiyakta biz sınavlarına koyduk. Bunu даже saldırıp atsın da bu. Bu koygan keş kaldırdın yani. Sütünü kaya uzatası bu. Rentabilni deyip ayttınız. Rentabilniz deyip şutlıyız indi biz bit tege
рентабельность болғанда бик әйбәт инде. Сүтнең бәясе городка барсаң 100 сум дип саныйлар. Шулай ишин. Вот ул бүтән сүтне шутласаң 100 сумга берсәң, мин байып беткән булыр идем. Но алай дип байып булмый. Без бит авылдагы кешеләрдән безнең сүтне бик әзгә алалар инде. И сүт бит ул бузыла торган, считай, товар дип әйтик. Аны көндәлек син сдавать дип барар, саклап булмый. Вот без шуның өчен оптын сдавать итәбез. Оптын бәя инде үзе, әзрәк инде 100 сум түгел. Вот шуны бары шутлап инде үзебезгә барып әзрәк булса калып бара инде безнең. Вот аны и калган кәҗәләрне кайсы вакытны теге сатып җибәрәбез инде булганнарын. Аблай рентабельностька без желаем инде любой покупательны приглашаем дигәндә инде көтеп калабыз. Оптовыйда сөйләшергә можем. Но безгә шул переработчиклар кирәк инде. Шуңа әйтәбез, потому что дәү фермерлар түгел, дәү менә переработчиклар белән шик дип сөйләшү бик авыр. Аларга объем кирәк. Аларга объем кирәк беренчедән. Объем кирәк, сүз дә юк. И алар бит монополисты на рынке, и алар безне, грубо говоря, шик дип әйтим, шантажируют. Шантажируют дигән сүз була ул. Потому что синең 200 литр сөтең көнеңә миңа кирәк, мин сәбәм миңа. Всё. Куясың кирәк, куй. Менә сиңа бәяп кит, всё. А без ничек? Алыгыз. Биргән бәягә риза юк. И аннары инде алар кеше килә миңа, например. Әйдә, алып китәм сөтеңне, давай, менә мин синең белән разберусь. Алып китәм, менә бөтен сөтне ала тагын булам дип, аны кешеләр дә килеп төшкәннәре бар инде. Бу тирәдә бөтен молоковоз заводлары яшып, алып китәбез сөтләрне дип, берәр нинди булса проблема килеп төшә алар югалалар. Вот проблема шундай. Тоже аны кешеләр белән эшләргә бик куркыныч та бар. Менә мин, пожалуйста, любой кешегә, килгән кешегә сөт сатабыз без. Но бүгенге көндә безнең сөтебез юк инде. Без хәзер, Алла берсә, уже безнең бәрәнни башлар кәҗәләребез. Алла берсә, апрельдә уже сөтебез була инде безнең. Вот. Үзебездә сыр ясарга, менә сырга күчергә кирәк инде. Сыр ясарга продукты делать инде. Получается, уже готовый продукт. Аны сатырга, аңа әле пока үзебезнең көчебез җитми әле. Аның өчен бик акыллы кеше кирәк дип әйтим. Технолог кирәк и бүтән әберен шутлап бетерә кирәк. Потому что, опять же, портущийся товар, бүген әгәр дә синең сөтеңне, ул бит сырны бүген ясадың, например, 100 литр сөтне алдың, 100 литрдан 10 кило сыр чыга. И син аны ясарга тиеш шулай итеп, что ул синең көн сайын ясаган сырың шул ук тәм белән булырга тиеш. Менә мин үзем бер 10 тапкыр, 15 тапкыр сыр ясаганым бар инде, үземнең гомеремә, үзем дә ясаган бар. Өйдә дә генә каждый һәммә ничек дип әйтим, татарча, каждый раз инде төрлечә тәм. 15 төрле. 15 төрле. Ә кешегә ничек аңлатасың аны? Аңлатып булмый. Син аны нәрсә куштың, тегеләй әйттең, булай әйттең, сөтең булай булган, тегеләй булган әйтеп. Мин нәрсә әйтәм? Аны менә булмый миңа беренче әйтеп. Аны может берәр инде бардыр химический теге препаратлар дип әйтим. Нәрсә салалардыр алар. Алай булмый инде. Аны сөттән дә тора инде. Например, минем бер вакыт көз көне кәҗәләрем югалды. Без монда көтәбез, көз көне аның шундый гадәтләре бар. Кәҗәләр стадный рефлекслар бетә, алар тарала башлар. Кәҗәләр кайттылар, карыйм инде мин бүтән кәҗәне почти белмәсәм дә инде бер 15 кәҗәне беләм, карыйм, хайт бер кәҗәм юк. Әтигә әйтәм, кәҗә чуты әс, савабыз, кәҗәләр әс, нишлибез. Әйтәм, ярар, барып карыйга киттек. Барсак, анда көз көне бер авыл бар инде, менә Ключ дигән авыл, шунда көтәбез, шунда алмагач астында 15ләп, 20ләп кәҗәбез йөри. Biz barın kiri kuvup kayttık, tıklar meskinler kayttalar indiler, bıdış, imihleri tuluk sütleri bile alıp kayttık, sütünü soğuğa başladık. Sütünü bulay bitundan süze başlagan bir vakit almayısı çıkmaz mı? Sütten almayısı yine mine, şip-şiste slatki. İşine parayısın mı sütten almayısı kile. Süt mü bu alma soğuğu mu diyende? Şuna göre demiş geçen ese şundan da bulurlar. Может, гараж мынсы, яртысы гараж. Мында или плюсовая температура безнең һаман сайын. Вот, потому что кәҗәләр булгач. Да, слесарьтадан түнесе бunda менә кушымалай тракторын кертте, аны ремонтлыйлар. Вакытлары булганда, бу ягында инде кәҗәләр тора безнең. Бурым. Нәрсә бергә. Менә кәҗә дуклар, сәлләр сүреп бетергәннәр.
Тракторда бүтін нәрсе шунда инде. Менә хәзер тиресен чыгарган вакытта, яра булар алына да инде. Моны Олынмай. Хәтне ишек ачылган атыякты. Бу якка башы кагылыйбыз. тегеннән керә дә орт белән чыгарып кына бара. Питә күтәрә дә шүкәлә. Минем сәнәк тракторның 40 мең артында тора, таккан килеш дигән артында. Шунда алам да пишеп китәм, алам да пишеп китәм. Кирәк вакыт. Ну, набу тирескә инде 1 ел. Менә в данный момент 1 елдан артык. Бу не то что тирес, бу еще средство отопления. Потому что температура монда тышта бит бил 30-лар, 40 градуслар булды суык. Вот. Безнең монда отопление булмаса да монда җылы, тирес булмаса, кәҗәләр тоңы бүләргә мөгезләр грубо говоря. Ну, үлүнмиләр инде, но суык була инде. Сулар катай, бирләр катай бөтен нәрсә. Әле бу хәле тирес булып та сулар катырган булды. Су инде безнең тияктан керә инде бу якка бу фермага. А тияктан инде безнең колонка читай. Колонка дип әйбер инде. Да. Бу поилкамда постоянно сугып тора инде. Yo su akmıyor bu kapilne ebir mi derler? Bu давлениемde normal bulgaç yılgaç tege. Su ite bu su mene. Onda tege unitazda var şimdi leki unitazda klapan. Bu klapan tura. Onda boş kinde şita 1 tonna su. Bunda kirek vakitli vitamin de salabız. Kirek iken tege ayga 1-2 tapır vitamin verelim kece. Валеран әзмә күпме үзебезгә калып бара дип әйтәсең, эш бар, авылда эш булмаса да үзегезгә эш урыны булдырдыгыз инде сез хәзерге көндә. Ие, шулай дип әйтсәң дә була инде менә. Нәрсә җитми авылда, аннан тыш менә кеше бит кими. Авылда бит инде яшьләр дә ул кадәр. Эштән тора бөтен нәрсә. Эшне яратып эшләсәң, үзеңнең эшеңне яратып эшләсәң, эш тагын үзеңә кесәңә йөзрәк тамып торса инде, и күп сорамасаң, үзеңнең теләгең күп булмаса, тегән шик дип әйтим. Артыгын бик сорамасаң, Ходай барыбер үзен бирә инде, үзенә кирәген бирә. Шуны сорамасаң була инде. Но безнең нәфсәс түгел инде, үзебездәген. Асына инде бүтән шүдәген шик дип авырту дип әйтеп, акча артыннан куабыз, бүтәнебездәген. Акчаны яратабыз, шуның өчен эшләргә тырышабыз инде. Елдан ел үзебезнең эшебезне улучшаем, производительность труданы улучшаем. Шик дип әйтим, экономить стараемся теге, кормнарда экономить стараемся, үзебез производить корма, шуңа тырышабыз, шуңа юл тутабыз инде. Шик дип әйтим, объемны увеличивать итәргә, шулай итеп әкренләп инде Алла бирсә, күбрәк итеп акча эшләргә тырышырга торабыз инде. Но аның белән генә турып булмас дип, но уйлыйбыз инде бүтән шик дип әйтим, бүтән нишаларда гына инде эш буенча инде. Алла бирсә берәр бүтән шик дип әйтим, бүтән юнәлеш дип әйтим, шуларга тоже инде күз колак дип карап теге кеше ничек эшли, мысы ничек эшли дип тырышабыз инде. Бу ашлык сакларга инде Алла бирсә дип үмитләнеп калабыз инде, монда сакларга быел да кертеп куйдык, Аллага шөкер. Үзебезнең ашлыгыбыз безнең быелгы урожай дип әйтик. Шунда тыгып куябыз инде. Без менә байтып хранитәбез инде, бик-бикларга дип. Бу технология безгә бик ошады инде. Моны любой бер тутырып куясың да инде, онытасың инде. Кирәк вакытна килдең, куйдың, тәгәрмән тартасың. Шуңа яратабыз инде без моны. Бу складны күпме вакытта эшләп чыктыгыз менә үзегез дип әйтәсез инде. Үзебез ясадык без моны. Моны мин җәйнең уртасында әкренләп казый башладым инде. Киләм дә быел җәй бит исе килде. Дым юк җирне. Киләм дә казыйм. Җирне ярты көрәкне штыковый лопатаны әзгенә тагам да җир казылмый, каты. Вот фундаментны турба утыртырга кирәк инде. Вот казыйм да китәм. Бер казым да бөтен җирләрне казып чыктым да. Ну, беренче урынны ясыйсың инде теге, кая нәрсә була, кая багана була дип. Аннары инде теге казылмагач инде 5-6 чиләк су алып киләм дә, каждый чокырга су салам. Су салдым да китәм, су салам да китәм. Икенче көнне киләм су сеңә, җир йомшый, тагын казыйм. Шулай итеп көнгә 15 минут, бер нада мин аны теге көнгә 15 минутта бөтен чокырларны казып чыктым почти. Аннары инде инактык турба утыртканда инде күршемәләрне чакырып, тиз генә турбаны утыртып алдык тагын. Баганалары әзер инде, башта әзерләп куйган инде, әллә качан инде шуларны кисеп утыртып куйдык инде тиз генә. Вот, аннары племянник Кириллыбыз безнең трактор белән күтәреп бөтен нәрсәне инде үзе утыртып куя күн белән. Күннең башына борын куябыз дагын, шуны утыртып чыга инде.
Ну, мында бүтін жерде тұтқышлар бұлай енді. Тұтып тұруға болмасынға. Анарын үстіне төбесіне тоқта салабыз да, тоқта соғасың енді. Шөкешін аласың да, тоң. Рахатланып, жүгіріп жүресің енді төбеде. Жай ортасында күнге 15 минут ішлеп Әкірнеп, жоқ. Біз мұны шу айтып әкірнеп шәдік енді. Біз аны зақта болмағандыр ол. Мұны чек деп әйтек біз мұны. Дүрсінше бүтінісін сұтынасаң аны бір үш атна болғандыр енді. Мұның стеналары нәрсе тоқтағына ма бұл? Стена мында каркасного типа получается енді. Вот, оста фундамент столбчатый, каждые 2 метра енді. Глубина до плотной земли, до глины, считай, копаешь, енді қодысын даған, 2 штуковой лопаты кеңлігінде енді былай, и заливаешь под уровень. Ну, чуть-чуть енді, тошпіляр, кекпішпіляр тұтырып, бүтін ватық насайбіляр тұтырдық тайын еттек. Анар енді поднимаешь бір под уровень по кругу, получается, утада шулай енді объезға. А кеңлігі біздің мұнан получилось 11 метр ебіға кеңлігі. Потому что ағашының үстегі стропилының ұзынлығы 6 метр. 6-да 20. Пилорамна шуны заказывать ясын деген, как раз келе, шутлысын да енді, кеңлік шуға шыға енді. Чтоб остатокларны не отрезать, остатокны қалдырмасқа, чтоб сам оптимальный вариантқа қалдырға. И углно, чтобы не сойтись. И по высоте, чтоб потом. А мы сегодня считай, остап пролетка по кругу, ағаш, саласын брус, 15-ка он салдығы енді без. Аны енді высверливаешь и кемерге тоштырасың енді, чтоб чүп кетмеске. И үстіне нар отыртып шығасың мұны. Бағаналарын 2 метрлі тоже. Считай 2 метрға натура была, потому что ағаш 6 метрлі. Чтоб тоже остаток қалмасын деп, 2 метрлі қоясың. Анары по кругу унлы, считай, унға унлы брус. По кругу идет, и үстіне стропилу тұрталайды. И бұлары бағана тоже самое. Остана брус кетені, остан брус кете, тоже столбчатый фундамент дегенде. А и мансенде по размеру инанса. Майша арасан. Скотова. И үстіне брус кетені тоже. И они соединяются вместе. Но аны қойғаншы бүтін жерде ұрларға тиісін теге. Тіреулер, әйбірлер, каждый брусқа. Топ ішіліп түшмесін. Мұны өзіңіз ішадыңыз? Біз өзіміз жасадық. Біз точно өзіміз жасадық. Потому что айтамиш, мани-мани. Ну да. Мани-мани, түлерге керек. Профнастилмал тұташ? Тышта үсті тоқтайны мұның, еме? Тоқта біліп шыға айтасың, необрезно тоқта білен. И әйбірінде, іштай, профнастил и все. Все профнастил. А бұл пенопласт, утепляйтерға пенопласт, самый дешевый пенопласт. 10 сантиметрлы қазаннан заказать мен. Газа біліп келер, любой размер, ну, шул. Қазаннан заказать етім. Есеп берген. Самый дешевый пенопласт. Вот это, чек не самый экологичный, самый дешевый зато. Вот жылы тұтайын, шуңайын. Мұнда неше баш шошын екасы ямына, шошы лешіні? Ну, бір кәжеге 2 квадратный метр деп санайлар ол, китап бойынша. Потому что кәжеге өзі тұрмы, бүйті бәрәнне де ішті. Вот шуны шутлесін енді. Вот. Шитай, әгер де мұнда біздің 30-ға 11 деп санасақ, грубо говоря, 100 кәже сыйырға кейшін мұнда. Ну, мұнда 300 тығып бұла. Главный тоғараққа орын жетсін. Башағанда. Потому что олар дурак шекілі ашарға мұғытлар қашыва. Бір-бір үстінде олар ойлап тұттырмайлар. Аларның стартный рефлекс, алар бірәс сауысқа чүп қалай ке, чүп кетейкін теге. Например, ишіктен ишік ашамда шығарам, мұнда пішен сығам, мен ишіктен кірелер алар кішкіне ишіктен. Ну, метр ишік ешімде. Ой дейінде бір-бірсін теге кіші бит кішіні пропускает, а мұнда бір сауысқа чүй екен. Топтайды. Топтайды өтірген может. И такое может быть. Так что, сюда айтырай керек. Түрліше нәрсе болған. Мына қойсы уақытны мен мұнда даже емір бар ей. Соғыт тұрай, просто пластиковый соғыт, ну түгіндейін, конечно. Су білен. Су білен соғыт тұрай, кішкене соғытінде, тегі 40 литрлі. Мына бұл айбір бұл клапан, унитазда клапан. Мына бұл жалп, уровень мінді, все тоқтады, су ақмай, лишнее. Шеттілер су кеймеді, әне уже тұтыра. Келей, ше ол, көпмі керек, шәсе келейкен, ше су ташысын жоқ. Керейкен тузаны туз, ну, туз білен әзірек витаминында, әзірек, ну, әйбірінен, кору. Кальцийлар, әйбірлер шында бүт нәрсе шул қарымына саласында, тузын өзі керек алайынды. Керек шunu өзі шәйінде. Пішенде шулай оғында, но пішеніне әйтебіз енді. Ашатуда
Mına pişeni saldık, например, erta bilan. Hozir navı pişeni men ko'taraga tegishni. Ular buni oshadilar endi, buni oshab chiqdilar. Ko'rdingmi? Butun pisheni tushirib bitirganlar Be. Binani qarashita namuna qalamda ana bular. Biri to'g'riqlarni solam. Bitta samish istasin. Потому что ular namuqa ostog'i pisheni boshqa oshamaydi. Bu navbatib tiris bo'lib qolar amosh. Hala qoldirib qo'yaraman. Aytib kirib ko'tarib butun tirisni, işte butun pisheni ko'tarib chiqamiz biz. Вот. Kunga ikki tapirni pisheni ko'taraman men. A pisheni men bir tapirni solam. Kunga. Например, bu yoqqa endi bizni, например, bu yoqqa bir rulon pisheni solamiz da. Потому что ashaklarni kaja. Самый ashak hayvon u kaja. Men ko'rdim, mana yerga chiqqan, burun bilan isab yuraymi? Самый temlisini ziyat tabavu. Odamni oshamay. Agarda ko'proq sola boshlasin ekan, tag'in temlisini izlay boshlaydi. Каждый раз temlisin. Каждый temlisin. Oshamadilar, всё, aytam bugun uraza, qochib ketasan uyga. Ikkinchi kuni kelasan, tog'roq pustoy. Aql kirar сразу kajaga. Mana pishani ko'tarib shababling. Istartib bitib, ну, oshamaylar endi, самый toyoqni tigi. Qoldiralar qaysi vaqtda tigi. Самый endi toyoqlari bular. Shundan bilan chiqarib o'tirib bo'laman, shumish bilan kirasan mana. Bular shumish kerakmi? Shumish bilan, sen shumish bilan aybilarni chiqara olasan. Masalan, сухой, рассыпчатыйгina. А munda, например, bunda pishan bilan aybi bilan ostap pishan bo'lsa, bu menda men turba taqaman, neftining turbalarni bu meni. Bu rulonab kelar o'shan endi, потому что qisqa. Rulonni olamdan pishanab ko'ram. Shol traktor qabzda shol. A bu kerak vaqtni tirisdan buni basharam tigi. Например, ostap pishan qolashna bu. Shuni ittirib kelamda, ko'paytib pishan yeyishda u рассыпчатый ishdi. Bunday ulayni. Dушистрab. Pishan. Mana narodina sharab tashiydi. Вот. Agarda уже tigi плотный тирис ekan, уже другая техника заходит. Bu kun bilan kirasan, mana tigi sanaklar traktor. Bu kurshamalarni traktori endi. Menda ko'rinayotgan karmushka. Qirayemindan ko'rinayotgan karmushka. Karmushkani ostina bir sug'asindag'i tigi. Bunda 2-15 taqta endi bizning mana shu tay. 15 получается сколько? 45. Namda tigi и ostin tigi qirg'a kroksiya endi. Qorqiriydi kroksiya, stop tigi yishtirib oliraman. Namda shuklari birlar, kajalarda mana pitalarini qo'ysa vaqtni. Вот. Mana bu neylari, vытяжкалары 30 metrga bu necha bo'lar bunda? Ну, menim чем ko'proq vытяжка qo'yasan, tem лучше endi. Na bu kaja turgan yer, mana kaja turana mundaymi? Munda quri. Видишь? Butun yer quri, butun narsa aybat. Mana kaja turadi. Natingda kaja turmay, anda yugish. Вот. Kaja turga, agarda butun yerda kaja tursa, quri bo'lar. Просто biz kajadan anda kirmaymiz, anda yugish. Потому что жылы chiqmay ostdan. А munda vытяжка бар endi, biz ikkini qo'ydik. Tiginda vытяжка, munda 1 metrli vытяжкалар endi. Нормально жетейнdilar. Ular постоянно ашып turamı? Постоянно ашып bu. Tigi 30 gradus sovuqda 30 gradus, 36 gradus sovuqlar bo'ldi. Mana binani yopib qo'yaman endi, потому что уже сезем, то что уже suvta boshladi, gradusnik tura. Aytam tigi suvroq bo'lar, потому что traktorning suvlari bor, qaysi bir traktorlarni, что traktorni ita bilan joyroq qo'yib uchun azrak 1+5 bo'lgan tiyishni. Вот. Но munda bit самое главное влажностьni tuturga. Issi bo'lmasin. Issi bo'lar ekan bitliylar. Azgina beri barshish, влажность bilan shu issilik bilan и всё. Bizga mana bugungi kunda, например, yer problemasi endi bizning. Потому что ana anglata boshlasang, ul yerning dokumentini izlay boshlasang, boshing og'ritaymi и o'ylasang, вроде endi sen Maridada turasizmi, Marida deb aytayinmi, Mariyaldaymi, либо sen Tataristonda turasizmi, либо Российский Federatsiyani anglab bitirib bo'lmay. Nishik shulay bo'lurga может ул, agarda sening yeringning nishik deb aytayim, qo'ya turuvi dokumentaymi butun rayon решайта. Bizning, например, Мордовиядан ими документ кидерге тиешими, а шул документ разрешение ими, шул разрешение жер белән шөгыльләнер өчен ими, шуның артыннан ничә еллар йөрибез без.
Ничә еллар инде. Без генә йөрмибез монда. Безнең монда әлеге вакытны колхоз бар иде. Шул колхоз таралды. Таралды да, аның җирләре башта булган Мәскәүдә бер институтка принадлежать икән. Шул аннары хәзер җирне күчерер өчен границалары килми. Граница я Татарстан белән килешмиләр, нәрсәләр булмый, судебный решениелар бара. Ә без тик торабыз, агачлар үсә дигәндәй. Вот шундый хәлләр белән, проблемалар белән. Но без менә әкренләп инде ул вопросны решать башладык. Но барыбер маленькими шажками дигәндәй, но тиз генә булмый инде тоже. Безгә нашулай дип әйттеләр инде, үзебезгә дәгән. Так что надеемся на лучшее дигәндәй. Шуңа гына дип калабыз инде. Алла бирсә булыр дип.